Her vaqtdagi Buyuk Tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə men Gülnaz Səfərova. Adnanın eng populyar jırları jırçılarından turgan isimlik əzir. Kimlər olar? Populyar 15-likə kirgan artistlar. Nindi yangilıqları var. Bu turda alдағы minutlarda сөйләшербез. Bu muzikal qo'yma hit paradi biz boshlaymiz. Hit paradga yangi istalgan jırçı qiz Alina Ahmedshina. Alina estradada yangi isim. Шуңа күрә аның әлегә бернинди җиңүләре дә һәм премияләре дә юк. Ләкин кыз буларның барысына да өмид итә. Тырышып җырлый, әнә хәтта җырына клип та төшергән. Һәм популярлыкка ирешергә теләүнең тагын бер дәлиле ул бу атнада лидерлар исемлегендә. Тыңлыйбыз. İsənmə bəy, нишләп торасы? Evet günel oğlum. Aline'ni kütüp duraydım. Alina кайтам менә. Aline koydu. Aline. Ой, рәхмәт әби, рәхмәт бик зур, яма, сау бул. Слушай, давай кызык итәбез. Әйдә теге бала чактагы кебек аны карга әзрәк батырып алабыз, Жайылған күнімізде, йылмаю yüzü бізде, әттиәнни отырасыз, ем беріп түрі бізде. Рәхмет әттиәнни дейбіз, туған жанлы итім бізні үстірген әрігізге. Әйе шул, шулай шул, үстірген әрігізге. Әйе шул, шулай шул, үстірген әрігізге. Қиыныда шыдамнарбыз, қойғыда сыналғанбыз. Әр біріміз туған үшін өлерлік туғандарбыз. Апа сіңіл інні абый, бірсінен бірсі шәпшаны. Қоя қойсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, қоя қойсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, қоя қойсаң да ярай. Әйе шул, шулай шул, қоя қойсаң да ярай. Ят гаилә балалары кушылышып киткәнбез, кушылышып киткәнбез дә туганлашып беткәнбез. Җисне җиңге килен кияү бергә гомер үтә, туганлашып беткәнбез. Әйе шул, шулай шул, туганлашып беткәнбез. Әйе шул, шулай шул, туганлашып беткәнбез. Түгәрәк бәхетләр булсын, түгәрәк өстәлләрдәй. Ким хур булмыйк башкалардан, булыйк әллә кемдәрдәй. Күрше керә, дус иш күрә, дус дошман араларында. Булыйк әллә кемдәрдәй. Әйе шул, шулай шул, булыйк әллә кемдәрдәй. Әйе шул, шулай шул, булыйк әллә кемдәрдәй. Ey şul, şulay şul, toya minim galışım. Eyde kızım sırlaşık, demni bulsun belişim. Булыйк әллә кемдәрдәй. Булыйк әллә кемдәрдәй.
Әміне хит парадның 14-ші орнын алып тұрушы жүрші қыз исімі сізге таныш бұлырға дейш. Айгүл Рахимова эстрадада енді 5-ші елін рәттен жырлы. Ол түрлі жиылма концертларда қатнаша, солянкаларда шығыш ясый, музыкаль альбомында шығарды һәм клипларда түшірді. Тек Айгүлнің хаманда татар жыры премиясіне ие болғаны yok. Жыршы қыз мұның үшін өзі бик біршіла. Ол ғына да түгіл, оның фанатлары, яғни жанатарлары да бұл тұрда әрдайым социаль шілтерде не үшін шулай дейіп сұраулар яудыра. Һәм Айгүл үшін бик көп SMS тауышлар жібері. Нәқ сіз берген тауышлар нәтижесінде Рахимованы біз бұл атнада музыкал қойма хит парадының 14-ші позициясында орнаштырып қойырбыз. Мәхәббәттә сөюсез назлар Кал сөюләрең ихлас булса Кал минем янымда Сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда Син янымда булганда Гүзел Уразова ижатын яратушылар сүйенігіз. Гүзел bu adnada +2 орын іске көтеріліп, 13-ші позицияны яулады. Мәхәббәт ул дейіп жырлы келе бізге. Гүзел әлігі жырынан тыш тағын яңа 3-4 жырда яздырып үлгірген. Һәм тағын қай бір сөзлерге ышансақ, якын арада ул Элвин Грей белән қабаттан яңа бір дуэт яздырырға тели. Тели, bu әлі болашақ деген сөз түгел. Әне үшін тіләуі аңлашыла. Гүзелнең Элвин белән бергәлектә язылган «Хороший, красивый» җырлары шын мәгънәсендә бомба булды. Ул телевизион, радио хит-парадлардан төшмәде. Менә икенче дуэтлары яздырылырмы һәм яздырылган очракта ул шундый ук популярлыкка ия булырмы? Билгесез. Сораулар. Инде без сораулардан Гүзелнең җырына күчик. Мәхәббәт ул дип җырлар безгә хит-парадның 13-нче позициясендә. Мәхәббәт ул
Назлы яңгыр кебек, сагыш борчуларың юдыра. Кирәк икән шашын хисләре белән, башкайларың тамам жуйдыра. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәтне аңлап булмый һич тә, көтмәсәң дә килеп җитә ул. Чуалта да синең уйларыңны, сиздермичә синнән китә ул. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабан давылай. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралы да үзе давалай. Хит-парадның 12-нче урынында бер юлы 2 җырчы. Җырлы пар Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Рамазановлар гаиләсе әле узган атнада гына Казанда үзләренең сольный концертларын уздырды. Һәм шунысы мактауга лаек, концерт тулы аншлаг белән үткән. Хәзер исә Ризат белән Зинира гастроль турларына чыгып киткән. Ширмешән, Бәкер, Уфа, Шыгырдан. Сез аларны шушы якларда күрә аласыз. Сез күрә аласыз, әмма җырчыларның кичкенә кызлары Айгизе шушы концертлар аркасында әти-әнисен күрә алмый җафалана. Нишлисең бит? Артист тормышының минусы шушы була торгандыр инде. Ә менә плюсы популярлык бу атнада Рамазановлар 12-нче. Җиңелгенә бирелмидер яшәүләре аңлашып. Үпкәлисе дә килгәли, бер-береңә кайвакыт. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Әрнетмикле күңелләренә төшмәсеннәр кәефләр. Гафулар ит, ачу итмә, була калса гаепләр. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Ә менә хәзер хит-парадның 11-нче урынында мини-фильм карарга әзерләнегез дияргә була. Игътибар иткән булсагыз, Ләйсән Гыймаеваның бөтен клиплары мәхәббәт турында төшерелгән мини-фильмнар кебек. Башы, азагы бар, сюжеты, эчтәлеге, хәтта кульминациясендә күрәбез. Менә бу «Кил яныма» җырына төшерелгән клибы да шундыйрак. Ул клип дәвамында борчыла, буйга, сөйгәнен көтә, ә клип ахырында нәкъ сериаллардагы кебек сөйгәне кайтып керә. Сөйлим дә сөйлим,
Сөйлейм да сөйлемейдегіз, қарайбыз. Білдім дүнияда сен барын, һәм мен ағынан насып ярым сені күттім. Bir gene qaradın көзіме, сихри қараш сөзсіз генә ғашық еттің. Қайнар сөю ушағында дүрләп, яны ғіркім сенің білін бірге. Татлы сөю ұтрауында қалайық біз мәңгіге, қалайық икәу генә. Келі келі яныма, келі келі яныма, қалайық біз мәңгіге, қалайық икәу генә. Келі келі яныма, келі келі яныма, қалайық біз мәңгіге, қалайық икәу генә, қалайық икәу генә. Қарашың иркәли жанымны, сизәм тылсымлы назыңны сулышыңда. Минем йөрәк хәзер синеке, син тик бердән бер өметем язмышымда. Кайнар сөю ушагында дөрләп, яны гыркым синең белән бергә. Татлы сөю утрауында қалайық біз мәңгіге, қалайық икәу генә. Келі келі яныма, келі келі яныма, қалайық біз мәңгіге, қалайық икәу генә. Келі келі яныма, келі келі яныма, қалайық біз мәңгіге, қалайық икәу генә, қалайық икәу генә. Хит-парадның бірінші онлығын Рамил Галимҗанов башлап җибәрер. Рамилнең әлегә ни бары бір клибы бар. Ләкин җәй айларында җырчы тагын бір клип төшерергә планлаштыра. Рамилгә хәтта диңгезләр, чит илләр, танылган актерлар да кирәкми. Клипның эчтәлеге, сюжеты булса, шул җитә ди ул. Үтә дә тыйнак Рамил Галимҗановны хит-парадның бірінші онлығына урнаштырыр. Қадірлім бейіп кінә, сүйіп сүйеліп кінә, бірге болсақ бәхетлері келер еліп кінә. Біздің ойларыбыз, біздің yollarыбыз, бір қайшанда айырылмас құлардан құларбыз. Біздің ойларыбыз, біздің yollarыбыз, бір қайшанда айырылмас құлардан құларбыз. Икәу генә бір бітін, син ул яшәү үмітін, йөрәк түрләрін яулаған, син минең мәхәббәтім. Безнең уйларыбыз, безнең yollarыбыз, бір кайшанда айырылмас құлардан құларбыз. Безнең уйларыбыз, безнең yollarыбыз, бір кайшанда айырылмас құлардан құларбыз. Бик зур концерт корарга киләсезме? Килегез! Илназ Бинвалиев, Илдар Ахматов, Ландыш, Әлфинә Әсханова, Динарис Сильегет, Закир Шахбан, Айгөл Рахимова, Рамил Галимҗанов, Иркә, Эльмира Сулейманова, Рамил Шарапов, Динә Рафаэль Латиповлар һәм башкалар. 14 апрель, Самара, Киров мәдәният йорты. Популяр җырлы биюле татарча солянка 5 ел Уфада. Сезне онытылмаслык юбилей концерты көтә. Эльмира Сулейманова, Халидә Бигишева, Ризат Инира Рамазановлар, Ландыш, Иркә, Эльмира Нагыймова, Илназ Бах, Әлфинә Әсханова, Хания Фарки, һәм Дөнә Тимергалиева, һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 12 апрель, Агни Уфы күңел ачу үзәге.
Зур концерт! Сезон ябылышы. Бүтін татар эстрадасы бір сәхнәдә. Бары бір күн. Лейсан Гимаева, Эльмира Сулейманова, Илназ Бах, Ирка Ландыш, Мөнир Рахмаев, Рифат Зарипов, Гүзәл Уразова, Айрат Ильясов, Гөлназ Сафарова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 20 апрель, Уникс, 297 43 77 6+. Популяр җырчыларны барлавыбызны алга таба дәвам итә. Хит парадның 9-нчы урынында Булат Нәҗипов исемле егет. Минемчә, бу егет популяр җырчылар исемлегенә эләгүне әле үзе дә ышанып бетә алмый торгандыр. Гап-гади саба егет. Казан дәүләт аграр университетының икътисад факультетын тәмамлап, җырлый башлаган. Җырлаган да җырлаган, җырлаган да җырлаган. Җырлый менә шулай телевизион, радио хит парадларга хәтле килеп җиткәндә. Нәрсә дип әйтик? Җырласын? Син җаным икән, йөрәгемә сир иткән. Сине сагынган чагымда чәчкәләр тотып киләм. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Юк дидең дә син, әйләнеп кире киттең. Мин гаепле түгел җаным, йөрәк син диеп типтең. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире вурма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Хәзер безне көчле энергетика ташкыны көтә. Шират Фирдус Тимаевка. Ул Фирдусның әлдә көче энергиясе ничек җитә торгандыр. Көндә концерт куя бит ул. Күп саны тамашачылар соравы буенча дигән концертлары тәмамланырга уйламый да. Халык сорый, Фирдус куя. Фирдус куя, халык тагын сорый. Тимаевка бар тик уңышлар, бетмәс-төкәнмәс көчләр телик тә, тагын җырлатый үзен. Бу атнада яраткан җырчыгыз 8-нче. Alıştırmam seni berkimge, nur bulup balkisın günilde. Yerek durum senin eşinle, tolsun vardır suyuk eşinde. Yaratam, sözlerimde min kacan ratam. Minna başka kirek tügülle, iksin güne minin küngülde. Yaratam, sözlerimde min kacan ratam. Minna başka kirek tügülle, iksin güne minin küngülde. Бигрәк шәп җыр. Кем җырлый бу җырны әби? Казаннан bir колхозник, Фирдус Табаев дигән малай. Demek Rabbim şulay yaratkan, özü seni mine karatkan. Ömür bu yoklik yeneşe, bakıt bir deyip neşe. Yaratam, sözlerimle min kacan ratam. Minna başka kirek tügülle, iksin güne minin küngülde. Хит парадның 7-нче урынындагы җырчы исеңдәме дип җырлар. Эстрадада булай дип сорап җырлаучылар хайран.
Филис Кахировның «Исеңдәме» деген жыры бар. Азат Абитовның да мәсәлән шундый ук жыры бар. Ришат Тухватуллин репертуарында «Исеңдәмеләр» хәтта 2. Ләкин әлбәттә сүз төрле жырлар турында бара. Менә безнең хит-парадта мәсәлән «Исеңдәме» диеп түбән тавышлы шибәр генә блондинка Диана Таҗетдинова җырлар. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Yazlar kilidi, күңелләрдә ташкан, исерәмин, шомарт исенә, без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Шымыр чәчәк, аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме, мәхәббәтән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Бу атнада популярлар рәтендә җырчы Чәчкә дә бар. Чәчкәне без узган атнада булып узган сольный концерты белән тәбрикли алабыз. Концертта иң истә калган мизгел аның Винарис Ильегет белән дуэт җырлавы булган. Иң истә калган мизгел, хыялдагы мизгеле түгел. Хыялда исә ул Ирина Аллегрова яисә Лара Фабиан белән дуэт җырларга теләр иде. Нәрсә? Мин үз-үземә хуҗа җыры Аллегрова стилендә. Artlarımdan kalmıysın, oy oy oy, emin yalındıran bir tapkın, ağız püşke şanlıysın, ışanmayım yegit halkına, şuna da özümni yaratan, özümşe yaşayayım min hazır, dilesen yarattırır gariza, dilemezsen şavabın nazır, sinminem birinci məhəbbətim tügül, ikinci, üçüncü, bəlkə jidincidir, ümitlənib yürüysün ardından qalmışam. Прости, дорогой, min öz-özümə xuşa. Oy, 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 restoranlar, büləklər, süzüləri, baldan da tatlırak, xıyaşlı bülək itəm desən də, irikli turmuşum yaxşırak, şuna da özümni yaratamın, özümşə yaşayayım min hazır, diləsən yarattırır qarizat, diləməsəm cavabım nəzir, sinminem birinci məhəbbətim tügül, ikinci, üçüncü, belki jidincidir, ümitlənib yürüysün ardından qalmışam. Прости, дорогой, min öz-özümə xuşa. Хит-парадның беренче бишлеген «Исемең йөрәккә шигелгән» дип исемләнгән җыры белән Гөлназ Халикова башлап җибәрер. Йөрәккә шигелгән дип җырласа да, Гөлназ Халикова чынлыкта ни тегә, ни шигә, ни бәйли белми икән. Дөресрәге, мәктәп елларында ул буларның барысын эшләгән һәм аның яхшы гына килеп чыга торган булган. Ләкин хәзер инде барысы да онытылган. Бу аңа кирәк тә түгел дип саный җырчы кыз. Хәзерге вакытта Гөлназ кулинария, итальян кухнясы белән кызыксына башлаган. Пицца, паста, минестроне рецептларын үзеннән сорарсыз. Ә без аны хит-парадта җырладык.
Yıldızlı tünlerim min sizden Sıradım yıldızının yaktasın Yalvardım köklerge dik jirde Tabaldım canımın yartasın Bir nazga bir hisge direnip Yaşarge ömürler birilgen Canımın yartası sindiyip İsmin yürekge şigilgen Korkutmay salkını kışlarının Көңелім мәңгілік ясыман Менен де бәхетлі бір кем юк Янымда һәр вакыт син булсаң Бір назга бір хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Сөю белән тулган һәр көнем Һәр мизгелем назлы кадерле Рәхмәт сиңа язмыш мең рәхмәт Биргән өчен яшәү бәхете Әмне Эльмира Нәгыймовадан нәрсә сорый алабыз соң без? Гадәттә җырчылар аннан җыр сорый. Ләкин Нәгыймова үзе язган җырларны уңга-сулга таратмый. Ул иң беренче чиратта башта эстрададагы дус кызлары белән бүлешә. Яисә җырларын сатып бирә. Яисә инде үзенә калдыра. Менә хит-парадтагы җыры да Эльмира Нәгыймованың үзенеке. Ләйсән Гайнетдинова сүзләре, Эльмира Нәгыймова көйгән. Алтын балдаклар. Тыңлыйбыз. Шын күңелдән сөйгән ярлар Алмаша алтын балдак Саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак Алтын балдак Саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Алтын балдак төп түгәрәк Ошыда шигедә юк Сиңа булган хисләремдә Җаныкаем шундый юк Сиңа булган хисләремдә Җаныкаем шундый юк Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Хит-парадның беренче эшлеге почетлы 3нче урында безне Алинә Сафиуллина каршы ала. Җырчы кыз ире белән аерылышканнан соң актив рәвештә иҗат итә башлады. Юк кирәкми дип исемләнгән тирән эчтәлекле җыр яздырды, аңа клип төшерде һәм иң мөһиме беркемнән курыкмыйча һәм оялмыйча әлеге клип аның шәхси тормышыннан алынган икәнлеген ачыктан-ачык әйтте. Татар эстрадасы өчен бу ят күренеш, ләкин җырчының әлеге адымы аның рейтингын шактый күтәрде дип уйлыйм. Бу атнада Алинә Сафиуллина 3нче. Өр-яңадан башлыйк әле дисең ак биттән Бу сүзләрне инде синнән җаным Ничәнчеләр тапкыр ишетәм Бу сүзләрне инде синнән җаным
Нишеншілер топқыр ишіті Юк керек ми бұты Башлау мүмкін түгел ақ бетті Йөрәгімді болған саф хисләрні Сен ізләдің нигәдір шиттен Юк керек ми бұты Башлау мүмкін түгел ақ бетті Йөрәгімді болған саф хисләрні Сен ізләдің нигәдір шиттен Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе Синең белән узган минутлар Тормыш китабында барысы да Сабырлыкның да бичиге бар Тормыш китабында барысы да Сабырлыкның да бичиге бар Икенче урында Илдар Әхмәтов. Әхмәтовның кичләре ничек уза дип уйлыйсыз? Дәрес хәзерләп. Әхмәтовларның улы уллары Ислам 1-нче сыйныфны укып бетереп маташа. Һәм әйтергә кирәк, шактый яхшы билгеләргә укый. Рус теле, математикадан дәрес хәзерләшергә әнисе булышса, музыка, әдәбияттан Илдар үзе ярдәм итә икән. Менә шулай ул башыңа төшсә, Әхмәтовларга уңышлар, ә Илдарга хит-парадның 2-нче урыны. Килем синең юлларыңа Узганыңны синең көтәмен Алына шул бары күреп кенә Яры битсин яры бүтәннең Әйтелмәгән әле сөюләрен Әйтергә дә бәлки кыймамын Узар инде шулай гомерләрен Сагынудан сине туймамын Сагынудан сине туймамын Әйтелмәгән әле Әйтергә дә бәлки кыймамын Узар инде шулай гомерләр Сагынудан сине туймамын Әйтелмәгән әле сөюләрен Җиңел булмаса да түзүе Иштем сиңа кирәк түгелеңне Әрнетәсем килмәй күңелемә Әйтергә дә бәлки кыймамын Узар инде шулай гомерләрем Сагынудан сине туймамын Әйтелмәгән әле сөюләрем Әйтергә дә бәлки кыймамын Узар инде шулай гомерләрем Сагынудан сине туймамын Беренче урын хуҗасы бу атна хит-парады лидеры Эльмира Сулейманова. Абсолют хит «Минем язым син икән» җыры. Заманында Вәсилә Фәттахова җырларга өлгерми калган бу җыр Эльмира тарафыннан башкарылып, чын хитка әйләнде. Интернет челтәрендә әлеге җыр иң күп тыңланыла торган композицияләр рәтендә. Тыңлыйбыз. Чәчләренә кагылып үтте яз иле Без кавышканнар көннәрдә яз иде Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре Башларымның шул чак әйләнгәннәре Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре Башларымның шул чак әйләнгәннәре Ташый сулар каган улкын Кайтарып ярларына Кайтардың мине мәхәббәт Бәхетле языларыма Яшик җаным бу хисләрне Язлар сайын яңарды Яшик гомерне яз итеп Яратылып, яратып Яшик гомерне яз итеп Яратылып, яратып
gel dip sayrı kuşlar tallarda Paralap sayrar şunu tuğan alarda Biz birge bit şuna yoktu tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge bit şuna yoktu tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Taşı sular kağadılıkın Qaytarıp yarlarına Qaytardın minin mehebet Bəxtli yazılarıma Менә шулай, дуслар, 15 позиция буенча йөреп чыктык, атна лидерларын билгеләдек. Димәк, бу атнага музыкаль койма хит парадына нокта куеп торыйк. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова булдым. Сау булыгыз.